5.02. Сәлем, егетләр, кызлар. Исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Бик әйбәт. Ярый. Бу ширек финалдан нәрсә көтәсез? Бу чирек финалдан без яхшы кәеф көтеп калабыз. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтебезне мәктәбебезнең директоры Флёр Рахимовнага һәм шәһәребезнең башлыгы Рәгат Галекзаменчка белдерәбез. Зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез, егетләр, кызлар, равняйсь мирно. Поехали! Лениногорск суы шуның хәтлек танылган, хәтта аны төрле шәхесләр дә бәйләделәр. For small thinking is over. The time for trivial fights. Егетләр, киттек урман эченә, шәйләр эчәрбез. Бөтенлесе сорый миннән, ничек мен шундый яхшы формада калам? Чынлыкта ул җиңәр, мин шифасы эчәм. Әйе. Ух, ни тәмле шифасы. Ой. Эстафировал, не безмәллә. Мин яңа татар киносында төшәргә тиеш идем, ләкин кастингны үтмәдем. Улым да үтмәде. Шулай. Сәлемсез. Сезнең каршыгызда Лениногорск шәһәренең 5.02 командасы. Без полиция сыйныфыннан һәм моның берничә уңай ягы бар. Без пәрдә өчен акча җыймыйбыз, чөнки ул взятка дип санала. Әйе! Барысында да көзге бал, ә бездә көзге призыв. Әйе! Без тарих дәресен укымыйбыз, ә Мухтар карыйбыз. Әйе! Ярар, курсантлар, җыелдык, киттек! Тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан уңа. Шандысыка карау сүкмей үзгәрми. Күз алдыгызга китерегез. Полиция хезмәткәрләренең рациясе ватылган. Мине икенче постан җибәрделәр. Сезгә первый, я второй әйтергә куштылар. Ну, беренче на связи дигез. Ярар. Обстановкагыз ничек? Ну, обстановка әйбәт, эш бара. Ярар. Оныттым. Нарушенияларыгыз бармы? Юк, нарушениялар юк. Туктагыз. 21-нче гасыр бит. Телефоннар эшли. Мәгез, яздырыгыз. Точно. Нарушениялар юк, бөтенесе яхшы. Мә, җибәр хәзер. Тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан уңа. Полиция хезмәткәрләре арасында да мәхәббәт хисе була. Сержант Садыкова, тагын сынга калдың. Мин сыңа калмадым. Мин маникюрда булдым, фитнеста булдым, спа-салонда булдым. Икән беләсеңме, җинаятьчеләр бер кайда да юк, между прочим. Бигрәк сәер синең информаторлар. Мин туйдым. Безнең мәхәббәт үтеп бара бит инде. Син миңа йолдыз бирәм дидең. Кая йолдызың? Алдамадым. Менә 1 йолдыз, менә 2 йолдыз. Мәгез. Нәрсә бу тагын? Беренче постан җибәрделәр. Эй, монда җи тавышы гына, яңадан язып җибәрегез. Мә, Туйдырдыгыз инде. Тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә. Сезнең каршыгызда 5.02 командасы чыгыш ясады. Без киләчәк полиция хезмәткәрләре. Шуның өчен сезгә безнең белән дуслашырга кирәк. Дус полицейский, ул 500 евро шикелле. Калсын, кирәге чыгыр әле. Тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан уңа. 5.02 Лениногорск шәһәре. Алкышлыйк. Кызларны, егетләрне. Ярый. Жюри әгъзалары, сезгә карыйбыз. Нинди бәя куясыз? 1000 су смайлик, 2000 су, 3000 су смайлик һәм икесе елмая торган смайликлар
Менә шундый безнең нәтиҗә. Айваз. Бу очракта инде мин кабатларымын алда минем коллегалар әйткән сүзне материалны ятлау җиткермәде. Яхшы номерлар да бар иде, яхшы репризлар бар иде. Менә материалны ятлап, өйрәнеп килү бераз гына эшне бозды. Илназ. Күбрәк репетиция кирәк. Сез искиткеч матурлар, формагыз, тышкы кыяфәтегез бар да яхшы, ләкин менә каушау дигән әйберне, волнение, каушауны күп очракта гафу итеп була, ләкин бу юлы түгел. Менә шул. Рәхмәт сезгә. Алмас абый да микрофон тотып утыра. Әйе, мин аларны аңлыйм. Сәхнәдә күп чыгыш ясаган кеше, егетләр, кызлар алда бөтенсе әйбәт булачак. Ташламагыз. Әйе, менә шушындый чыгышлардан соң уңыш җыела арта. Алга таба, давай, алга. Рәхмәт бик зур.